İde. Biz ide. Hayırlı kеш, hürmetli tomoshachilar. Biz telekanalında ür-яңа Biz ide degan proyekt alga taба devam etəm. Күп кешеләр өчен үз изоляция тәмамланса да, алар эшкә чыксалар да, артистлар өчен, иҗат кешеләр өчен әле үз изоляция тәмамланмады, чөнки аларның эш урыннары ачылмады. Шунысы игътибарга лаек, иҗат әһелләренең эш урыннары иң беренче булып ябылып, мөгаен иң соңгы булып ачылыр. Шуңа күрә алар бүген дә өйдә утырырга мәҗбүр. Шул форсаттан файдаланып, biz чираттагы иҗат кешеләре белән туры эфирда элемтәгә керәбез. Бүген без өйдә проектында кунакта булачак җырлы, иҗади гаилә һәм тормыш шан гаилә дип әйтелгән тормыш гаиләсе Рафина Ганиуллина һәм Разил Камалов. Дуслар, әгәр сез мине күрсәгез, ишетсәгез, кул селтәп үзегезнең монда булуыгызны белдереп алыгыз әле. Икенче кунагыбыз безнең эстрадыбызның яшь артисты Илгиз Хасаншин. Илгиз, син дә сәлам биреп ал, әгәр дә безне күрәсең икән. Сәләмәсез табыграфалар. Сезне бик яхшы күрәбез һәм бик яхшы ишетәбез. Мин инде сезгә сораулар биреп барырмын. Шулай ук, әгәр дә сезнең бер-берегезгә бирәс сорауларыгыз булса, шулай ук сораулар белән алышырга мөмкин. Сез инде чиратлап җавап биреп барырсыз. Әйдәгез, озакка сузмыйк, беренче сорауга күчик. Мин инде аны гадәттә һәр кешегә дә бер төрле итеп яудырам. Сөйләп китегез әле. Менә бу изоляция вакытында үткән көннәр алар бер-берсенә ошаган бит инде. Шуңа күрә менә көнегез ничек үтә? Берничә җөмлә белән генә ничек башлана ул һәм ничек тәмамлана? Шул көн дәвамында сез нәрсәләр эшләргә өлгерәсез яки нәрсәләр эшләргә өлгермисез? Әйдәгез, җырлы гаиләдән сораштыра башлыйк әле. Әйтәсеңме, Разил? Башта ишеннәм дә аңлашылмайды, нәрсә эшләргә кирәген көннәр көн сайын үтә дә китә. Дөнья туктап калган кебек. Дөнья туктап калган кебек, нәрсә эшләргә белмисең. Bayında da oynayıp barıyordum. Anları nişektir jöylанып gitti. Kişi bitine şunday nişek bulsa da ol yaraklaşa. Ol үзенең тормышын ничектер системага салырга ярата бит инде, шулай бит. Без бөтенебез индидер барыбер расписание шикелле әйбер төзибез. Сезнең ничек ул расписание бара? Сез ничәдә торасыз? Аннан соң нәрсә эшләнә? Шуларны Рафина дә син сөйләп бит әле. Төрлечәрәк була инде. Булай күбрәсенчә шул сәгать 9-ларда йокыдан торып, Разил иртәрәк тора. Разил ул бик нык соңгы вакытта китаплар укый башлады. Шуңа ул китаплар укып куя без тырышка. Сез торып борчый башлаганчы бу эшне бетереп куя инде. Әйе, бу эшне бетереп куя. Без инде өйдә бәләкәй балада булгач әле, менә 1 яшь тутырды Айтуган 7 майда. Шуңа күрә безнең эшнең беткәне юк иде. Алайда бездә һәр вакыт берсе, менә по расписанию дип әйтер идем, ашау. Бөтен әйбер шуның тирәсендә. Бөтен әйбер шуның тирәсендә бетерелә инде, шулай бит? Әйе, шул ашау арасында нәрсәдер эшләп өлгерсәк, иң мөһиме өстәл артына һәр вакыт бер вакытта җыелышып, шулай итеп түгәрәкләнәбез. Аңлашылды. Ике бала белән үз изоляциядә өйдә утыру ничек ул? Сезгә көнләшергә кирәкме, әллә сезне жәлләргә кирәкме? Әллә күңелле. Аллага шөкер, балаларыбыз бар дибез. Әйе. Эшсезлектән тилмермибез, шунысы хак. Икебез генә яткан булсак, нәрсә эшләп беткән булырык. Инде бер-беребезне туйдырып бетергән булырык хәзер. Аңлашылды. Көн ничек тәмамлана? Менә сез аңладыгыз инде, көн шулай бара, генә ашау тирәсендә бетереләсез. Рафина әзерли торгандыр инде, калганнар тик ашарга әзерләнеп йөри торганнардыр. Кич кайсы вакыттарак бетә? Балаларны йокларга яткырганнан соң берәр кино карыйсызмы? Кешеләр бит шулай эшлиләр. Мин мәсәлән шәхсән үзем шулай эшлим. Әйе. Кинода карыйбыз, кай вакыт кызып китсәк, репетицияда ясыйбыз, шунда аннары соң балаларны ванна кертәбез көн аралаш. Менә шулай итеп кичләр шулайрак тамамлана инде бездә. 1 сәгать теге өстерәлеп йөрибез әле, хәзер ятабыз дип. Урыннар җәеп шулай итеп. Ana belki yettirdi, uyanıp. Главный кеше уянды. Кил. Безнең Улыбызда садикка йөри башлады, шуңа хәзер ул ягы да уңайлы. Аны итеп куям. Аңада дуслары белән аралаша, дөньялар җайлашып
жаланып келе қалай. Ол да достар аралаша сиңа да бір шүгіл. Шулай бит, шығып кірге барып қайтырға. Достар, аңлашылды, сезнең тормышыгыз, сезнең үз изоляция үтә торган көнегез шулай ук башкаларныкына ошаган күренеп тора. Теге русча әйтеп әйткәндә день сурка шикелле инде, көн башына да көн бетә. Ә менә буйдак егет Илгизнең үз изоляциядә гадәти көне ничек үтә икән, Илгиз? Син шулдыра сөйлә әле. Син эфир алдыннан әйткән инде, син туган якларга кайтып киткәнсең ахрысы. Әйдә, синең белән сөйләшүгә күчкәнче, башта бераз гына синең белән танышып китик әле, чөнки син без телеканалы тамашачылар өчен әле яңа артист. Шуңа күрә үзең турында сөйләп үт әле, аннан соң көнең турында сөйләшербез. Abi selam, hayırlı kişiler. Hemimizge kimler qarik, kimler qaramıydı. İsmim İlgiz Bula, familiyam Hasan Şen. Şipşista Totarmalayı. Özüm Tataristan'da bulmasında men Samara ülkesi, Qamışlı rayonu bir motorgana şın Tatarlar gana yaşaytargan Яңа Osman деген ауылдан bulan men. Mene qo'shan martning ozoqlarına qaytgan edim endi avulga. Şundan beri avulda kun nishik o'tadi. Mene nishik avulda kun o'tadi shulay endi. Bir narsasi bilan da ayrılmay. Erten tege avulcha aytmishlik tom teshigi bilan turam. Saat 12'de şuradan so'ng avul ishlari, anlari men parallel ravishda әлі o'qitam distansionda. Men o'zim Qozon davlat madaniyat ham san'at institutining aktyor bo'ligida aktyor ustalığı bo'yicha darslar olib boraman. Shunga ko'ra endi internetda distansionda o'qituv bilan shu bilan shug'ullanamiz, studentlar o'qitamiz. O'zimda yashkana o'qituvchi hali ko'pdan turgani assistentura bo'ligini o'qib o'tirib endi avulдағы, yurtдағы ishlar, bog'chadagi ishlar barangi shashamiz. Avulda ish bitmaydi. Ani kimlar bizning avulda xalqi bor, yani bile anglay, shunga ko'ra endi tege samoizolyatsiya qadar kerak turmush edi. Ular ichida bir narsasi bilan ayrilib turmaydi. Shu ishlarga ayraman. Mana 2 oy o'tib, hali yurtdan ortiq chiqqanim yo'q. Shu 1-2 tapqirgina o'rmonga menib qo'yin solib olib chiqqan edim men. Shu Avulda turib keldim men o'zimda bir atna, anda avulda tege bir narsa o'zgarmagan turmush. Anda barni yo'q, turmush bora gül, Allohga shukr. So'rayman alaysa Ilgiz, avulda sen kimlar bilan izolyatsiyada? Mana uyda kimlar bor sendan qola? Men o'zim aytib o'tganimcha endi shu shayotdan bo'lg'ach, men etik, ani, oboy, tuğanlar, abim, полный komplekt. Аңлашылды. Менә без алдагы bir туры эфирда кем беләндер сөйләшкән вакытта ул әйткән инде башта әниләрем өйгә кайткач, мин кайткач бик сөенделәр. Аннан соң инде бераздан миннән туя башладылар. Качан китәсең син дип сорый башладылар ди. Синең әле андый стадияга килеп җитмәдеме? Yo'q, андый стадияга җитмәде, чөнки авылда эш бетми, эшчеләр кирәк. Алай, андый сүз ишетмәдем мен. Миңа калсалар, алар уйласалар да сиңа әйтмиләр. Синең көнең ничек башланып китә? Менә берничә сүз белән сөйлә ул. Ничәдә башланып китә ул синең нәрсәләр белән үтә һәм син качан көнең тәмамлана? Әйтеп үткәнчә шул авылча таң тишегеннән инде 12'den şundan turabız, ekirtingni oshimiz ishamiz, bu urozaga qadar edi endi. Ishlar kirib bolalarni da o'qitamiz, shu parallel ravishda mana shu aytib alishtirgalab yuribmiz endi. Anlaşıldı. Turmush endi. Ish bilan endi yo'lni birga shiratlashtirib borishga tirishasың. Приятный с полезным. Приятный с полезным дегенде нәрсә менә хәл икенче сорауга күчәсем килә минем. Нәрсә эшләргә өйрәндең хәбитин шундый интернетта да, Instagram челтәрләрендә дә шундый сорау бар. Нәрсә эшләргә өйрәндегез изоляция вакытында моңарчы эшләп карамаган? Берәр нинди һөнәр, кемдер инде яңа һөнәр үзләштергәндер. Хәзер бит инде бик нык теге төрле вебинарлар ясыйлар, инде онлайн укулар, кешеләр үз камилләшү белән шөгыльләнәләр бик каты гына инде. Бигрәк тә шәһәр җирендә теге нәрсә эшләргә белмәгәннән. Нәрсә яңа әйбер эшләргә өйрәндегез менә бу сезгә дә бөтенегезгә сораулар. Әйдә, Рәсил, син әйдәнеп кайтыйк әле кабат. Яңа әйбер дигәндә мин менә күп вакыт булгач китап укыдым. Күптән үземнең теләгән китапларымны тотындым. Вакыт булгач рәхәтләнеп шулай китапка вакыт күбрәк китте инде минем. Ул китап ашаулар пешереп, Яңа рецептлар өйрәнеп. Минең мөхимме тальян гармунда уйнарга өйрәндем әзер. Менә бит, күрәсеңме? Рәсил, сорыйм әле, китаплар ул нинди? Ул син әдәби китаплар укыйсыңмы, әллә инде берәр нинди теге мотивацион китаплар дип әйтикме? Юк, күбрәк шул литература.
Edebiyat menali o'zimizning Tatar san'at kishisi yozgan Go'zal Yaxinning kitobini o'qib o'tdim. Anlari shunday qiziqli bestsellerlar. Kinosini o'qidim bitsin. Kinosini hatto tezroq o'qib bitiraman deb ertan 6da turib, bitini suyuqlaganda o'qib olam shu 1-2 soat. Razil qachon qoramaz Züleyxani o'qiy. Bu kitapga muhabbat ol shu izolyatsiya vaqtida uyandimi? Lekin sen meni shoqqattirasan. Bang'archida kitap yaratadi. Men ilkda yaratib o'qiydim. No olay qisqa vaqt ichida bir kitobni o'qib bitirgan mumkinchilik vaqtda yetmaydi. Hozir yetkach shu mumkinchilik bilan qo'llandim. Rafina sendan so'rayman, mana sen aytasan Taliyanda o'ynarga o'yrandim deng. Ol konsert programmasi uchun kerakmi? Lekin sening ko'pdanga xiyoling edingmi? Mana Taliyanda o'ynarga o'yranasing deb. Дөресен әйткәндә, безнең кичкенә вакытта әни бер тальян гармон алып кайткан. Ул вакытта 80 сум тора иде, мен бәясендә хәтерлим. Без шул мәктәптә укыган вакыт иде ул. Күрше бу Шушмабашта инде бара хәлләр. Арча районы Шушмабаш авылында күршләремә шуңа күрә сәлам җибәрәсем килә. Хәлил апа кирип шушы тальянда бик матур итеп уйнап утырыр иде. Менә шул вакыттан ук орлыгы салынгандыр дип уйлыйм. Кем уйлаган инде мин әле гармончыга кияүгә чыгам дип алай бик хыялланып жүрмәгән идем бит. Менә шулай тормыш насыйп итте. Һәм менә шул кичкенә вакытта өйрән алмаганымны тукталым әйтәм. Неужели мин моны булдырамыйм дип тотындым мин бу эшкә. Минем булай теге слух буенча тиз җыям, шуңа күрә гел ничә вагына килеп чыга. No Razil яхшы өйрәткән диләр инде. Senin bu Taliyanda oynarga öyrәнүең бәлки киләчәктә сәхнәдә бер матур икегезнең уртак номерына да барып җитәргә мөмкин дип уйлыйм мин үзем. Әйе, без аны шулай дип тә хәзер уйлыйбыз инде. Миңа калса бик кызык булыр иде, чөнки бер номер ясарга була дип үземне шуңа хәзер нитеп йөрим инде, мотивировать итеп. Әйдә, Алай ташлыйм, менә бер финишка барып җитәргә кирәк шуңа күрә. Шулай, ул бит һәрбер эшләнгән, өйрәнгән эшнең аның барбер нәтиҗәсе булырга тиеш бит инде. Шулай, әйе. Син шулай, әйе. Әгәр дә инде сәхнәгә чыгарып бер концерт күрсәтсәгез, ул беренчедән тарихка да кирип калачак. Кара әле, мин шул вакытта менә үз изоляцияның бит ничектер ярдәм итте, мин шунда файдасы булды дип. Шушышны эшләдем бит дип. Син әйттең, гармончыга кияүгә чыгармын дип уйламаган идем дип. Минем өчен дә сер, тамашачылар да белеп бетерми торгандыр. Ничек башланып киттесез сезнең мөнәсәбәтләр? Сөйләп китегез әле. Мин үзем мәсәлән башта аптырап калдым. Разил белән Рафина очрашып иделәр икән дигән хәбәр килеп ишеткәч, мин бераз аптырап калдым. Теге белмидем сезнең аралашканыгызны. Качан бөтенсе башланып китте? Нәрсәдән башланып китте? Без кисәк кенә аралаша башладык та, шул бер 3 ай эчендә ничектер безнең бик нык тиз генә кабынып китте дә, шул кабынып киткән арада өйләнешеп куйдык та без. Шәшәк букет периоды тәмамланганчы. Сизми дә калдык. Аңарчы бер-берегезне белмидегезме? Белмидек. Юк, күрешкәндә юк иде. Интернет аша танышып, Әйе. аннары концертта мин аңа чәчәк чыгардым. Беренче күрешү сәхнәдә иде. Разил тамашачы буларак. Ул анда җырлавын белгәч, тамашачы буларак барып чәчәк тапшырдым. Шуннан танышып киттек, дуслашып киттек. Аралы бу Менә уже 2 балабыз бар. Субханалла. Бу бит, беләсезме, бу артистлар өчен типик булмаган танышу. Гадәттә бит артистлар танышалар. Менә Рафина җырлады, мине шул концертка шулай чыгыш ясарга чакырдылар. Без шунда танышырдык дип әйтүеңне көткән идем, Разил. Син мине шаккаттырдың. Әйе, менә безнең шундый кызык булды шул. Аңлашылды. Бу ничәнче еллар соң инде? Дип сораган, ничәнче еллар бу? 14нче ел. 2014 елның январы. 14нче елның башы бу, әйе. Кар ява иде ул көндә. Субханалла, бөтенсенә хәтерисең. Менә бу алдыгызда утыра торган егетләр белән дә таныштырып китегез инде безне. Монсы менә улысы Сөләйман, монсы Айтуган. Монсы Айтуган бер тегебез. Сөләйман исән шул. Исәмсез. Сөләйман, ничек хәлләр? Әйбәт. Яра, сөендеңме инде садикка йөри башлагач? Синдем. Яра, Сөләйман, сиңа ничә яшь инде? 5. Аңлашылды. Сөләйман, сорыйга әле Сөләйманнан. Сөләйман музыкага тартыламы? Нинди талантлары сизелә башладымы инде? Әйе, біз шулай ук бер концертта да аның белән чыгыш ясадык. Безнең уртак дуэтыбызны җырладык. Ул да бергәләп җырладык. Ритмы, музыкальныйлыгы бар. Ритмны туя,
күйнің қоя тала барғанын шамалы дейсің, не ме? Әйе. Яра, қалғаны барса өзінен тұра енді. Әтейінесін ашаса, бик ижады бала болып өсір. Рахмет жауапларыңызға, қазір енді Илгизге көшіп алайық. Илгиз біраз ғана көңілсізденіп отыра тұрғандар. Илгизіне тыңлап отырасың. Менә тыңлап отырасың, өзің үшін файдалы мәгълүмат җыеп, әгәр дә шушы матур гаилә катнашындагы берәр тамашаны, концертны алып барырга мөмкинчелек булса, син бу мәгълүматны кулланырсың шунда. Илгиз, син нәрсә өйрәндең изоляциядән? Нинди яңа һөнәр үзләштердең? Менә күрәсеңме, Рәзил китаплар укыган, Рәфинә Тальянда уйнарга өйрәнгән. Синең нинди уңышлар бар? Баянда уни беләбез дип әйтим идез генә. Юк, дөресен әйткәндә, вакыт эленик бик күптә калмый, чөнки әйтеп үткәнемчә, гел укыту эшләре булгач, понедельник белән пятница кадәр, субботага кадәр паралар күп, әле өстәвенә тагын гаиләдә әтиемне, әниемдә укытучылар булгач, иртәннән үк эш укытучы компьютер артында һәрберсенә икешәр компьютер, башны күтәрмичә кичкә кадәр укытабыз, күргәндә туганнарда, күршеләрне дигәндә белә. Гел укытуда шуңа күрә әллә ник яңалыклар да юк инде. Нинди яңа һөнәрләр үзләштердең дигәннән. Белмим инде улай, теге егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр дә, булай бөтенләй кулдан килә шикелле Аллага шөкер. Шулай әйдәлайса, мондый урында сөйләшүне калдырыйк. Әле изоляция тамамланмады, иҗат кешеләре өчен шуңа күрә әле вакытың бар. Ашыгыч рәвештә берәр эшләргә булса ирен. Илгиз, менә мин сиңа карыйм, син шундый яшь егет, үзең дә студент шикелле, үзең инде менә мин студентлар укытам дип сөйлисең. Бу минем өчен дөрестән дә яңалык, мин сине беләм, ләкин синең укытучы икәнеңне белмәгән идем. Ничек шулай килеп чыкты ул? 2013 елда мәктәпне тәмамлаганнан соң инде шуннан соң Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына укырга кирдем мин. 4 ел буе Салават Фатказинов бүлегендә укыдым. Аның 2 ел анарда да эшләдем. Шуннан соң укып бетергәч 2017 һәм 2019 елларга теклем 2 ел ассистентура стажировка дигән бүлек дип әйтәбез инде. Шунда актер осталыгы буенча укытучылыкка укыдым. Дипломда инде мен актер драматического театра и кино и преподаватель творческих дисциплин в высшей школе дигән зур диплом алып чыктым инде, бирделәр. Менә шуннан соң әкрен генә тәүге адымнар ясап кына укытып киләбез. Шулай дип әйтергә Мин үземә 24 яшь. Субханалла. Син минем тарихта дип әйтик инде югары уку йортында укыта торган иң яшь укытучы. Мин инде аның сиренең дә орлыгының да каян килеп чыкканын чамалыйм. Син бит әйттең, әти мәним укытучы дип. Димәк инде ул синең канда? Дип беләм инде, белмим инде, пока укытабыз. Алга таба үзеңнең квалификацияны үстергә дигән өметләр ничек анда бит инде кандидат, профессор, академик. Бар. Алла Таала исәнлеккә бирсен инде. Әле Менә 2 ел Салават абыйда эшләп алдым дисең син. Син аның концерт тамашаларын алып бардың. Дөресме? 2015-16 булгандыр инде. 3нче курсны укып бетергәч, 4нче курсның башында инде Салават абый белән эшләргә насыйп булды. 2 ел концерт алып баручысы һәм җырчыда. Даватман. Аңлашылды. Хәзер инде ул эшне туктаттың, әйме? Хәзер укыту эше һәм инде әкрен генә хәлдән килгәнчә иҗат юлында алып барырга тырышабыз. Кулдан килгәнчә инде. Мин күрәм, безнең каналда да һәм башка матбугат чараларында да синең җырларыңны, клипларыңны сөйләп кит әле. Беренче җырың язырган нинди иде? Шул менә клип төшергән җырмы инде ул, әллә инде башкасын? Беренче җыр инде минем беренче курстан калган җырлар иде инде бу. Бу Шәйле табын дигән җыр, бу теге киң тамашачыга беренче җыр ишетелгәндер дип әйтер идем инде. Шәйле табын дигән аңа клип төшергән идек. Бу җыр минем алынган иде әле институтта беренче курста укыганда. Аның тавышын да яздырган идек. Менә бер 2 ел элек кенә шуннан соң ничектер ул чыга алмады, вакыт та җитмәде. Менә ничектер җиңелчә генә килеп чыкты да ул. Җавит Абушакиров белән Зәкәй Башакировга бик зур рәхмәт инде, шулай итеп клипта төшерергә дип әйтәм соң, мин дә катнашырга мөмкинчелек биргәннәр өчен рәхмәт аларга. Җәйкәне менә узган елда клип төшергән идек. Менә инде 1 ел була ала бирсә шуңа. Менә шул җыр белән Безнең бит инде сәхнә бит инде ул барыбер күпмедер теге образ таләп итә.
Әгәр дә артист сәхнәгә ниндидер образ белән чыкса, аның инде кызыклырак инде тамашачыга. Син үзеңне күбрәк кем дип хис итәсең? Нинди образ сиңа ятып тора дип әйтәмсең инде? Күбрәк син үзеңне җырчы итеп тоясыңмы, әллә инде алып баручымы, әллә бөтенсендә бергә катыштырып Менә уникаль артист булырга? Кешегә дә тамашачыга да теге әйтәләр бит, халыкны залга мәҗбүри кертеп тә алмый, чыгарып та алмый, шуңа күрә мәҗбүри нәрсәләр аңа тәкъдим итү матурда түгел, дөрестә түгел килеп тә чыкмый. Шуңа күрә мин тәкъдим итеп карыйм, үземнең җырлавымны, сөйләвемне, биюемне, ниндидер үзенә төрле энергетикамны, ниндидер үземнең подачымны дип әйтимме соң инде. Менә кайсын тамашачы якын итеп күрә, кайсын яратыр инде бәлки. Яраса бик шөкер инде. Менә шундыйрак направлениедә, шул юнәлештә эшлисе дигән теләктә инде. Аңлашылды. Синең димәк, сәхнә образын, күңел халәтеңә туры килә торган образ инде калган инде бар тик теге тамашачы хозурына һәм аның бәясенә. Алла тапшырган инде. Аңладык. Бик зур рәхмәт җавапларыгызга. Хәзер инде иҗатка күчик. Изоляция инде ул барыбер бөтен иҗатны да бераз гына теге иҗатка да бераз гына тормоз салды дип әйтик инде. Шулай да миңа калса инде барыбер теге аранжировщиклар белән, композиторлар белән, шагыйрьләр белән бит шулай ук дистанциядә да эшләп була. Бу юнәлештә эш алып барыламы? Әллә инде сез ул эшендә пауза куйдыгызмы? Барысы җайлансын, аннан соң әле иҗатка вакыт табырбыз дип. Эшләр бары. Хәзер бит 2 айга якын бит инде өйдә утырабыз. Барыбер теге дөресен әйткәндә туйдыра да башлады. Мәсәлән, мин үзем теге шулай ук әзрәк кенә җырлар ниләр язырга инде хәзер бераз гына теге ялкаулык та җиңә башлады. Теге аннан соң яздырырмын дигән шундыйрак фикерләр дә барлыкка килә башлады. Моның белән сезнең ничек? Камаловлар. Безнең әле күптән түгел генә яңа җырыбызны тәкъдим иттек, пар канатлар дип атала ул. Бик яратып кабул иттеләр аны тамашачылар менә интернет киңлекләрендә. Күптән түгел дип инде бу шушы изоляция вакытындамы? Әйе, изоляция вакытына туры килде ул. Туктап торган юк инде, без һаман нәрсәдер шул җибәреп торалар, җырларны тыңлап торабыз, монысын алсак ничек икән, монысын җырлап карыйбыз. Өйдә шулай итеп, ул әле җыр булып җиткәнче барыбер нәрсәдер итеп йөрисең әле аны. Кирәкме бу җыр, кирәк түгелме бу җыр дип, ятамы күңелгә юкмы дип шулай итеп эзләнеп, тыңлап йөрибез инде. Аннары уңайлы бар өйдә менә үземнеке музыкаль студия битендә баян яздырып җибәрергә кирәк булса, шулай итеп яздырабыз. Үзебезнең җырларны шулай репетиция өчен яздырып тыңлап, шундый иҗатка килүдә булу, ул ягы җирле яклары булды. Минем гел сорыйсы килеп йөргән инде, менә сез әйтәсез, безгә җырлар җибәрәләр дип. Ул менә җырлар сайлау, җырнаны табу, алу, аның бу җыр атырмы, атмасмы дип, аны теге тыйымлау, ул никадәр дәрәҗәдә ул авыр процесс ул менә шуны сөйләп китегез әле. Алдан белеп буламы менә, бу җыр безгә шәп туры килер, бу җырның киләчәге булыр, бу халыкка ошаячак дип, андый тыйымлау буламы ул? Тыйымлау була, Төрле җыр була инде. Җырларны төрлесен, но кайсы үтәдә менә күңелгә ятышлыйлары biz әлбәттә эшләргә тырышабыз. Менә безнең язылмаган хат дигән җыр, ул шундый кызык килеп чыкты. Мин аны үземә дип алган идем ул җырны. Миңа Рәзил җибәрде әле аны. Аңа Айгөл Валюнина җибәргән булган. Ривая Хисмәтуллина иҗат иткән җыр. Бер 8 җыр арасыннан без менә шул язылмаган хатка тукталдык миңа дип. Аннары соң аранжировкасы әзер булгач, без бу җырны туктале мин әйтәм, мин генә җырлап торсам, әллә ничек теге корырак була кебек бу дип. Әйтәм, менә сиңа сүзләре минем белән юк инде Рәзил әйтә, ничек инде мин җырламыйм бу җырны дип, миңа туры килмидер ул дип. Мин баянчы бит. Менә шулай нитте, әле ничектер каршы килде. Һәм менә шулай бергә җырлап җибәргәне, дөрестән дә бу җыр шулкадәр удашлы килеп чыкты. Аны менә аеруча ярады тамашачы. Без алай ук булыр дип уйламаган идек. Димәк, сез көткәнгә караганда да нәтиҗәсе уңышлырак булды инде. Әйе, шул. Рәфинә, менә синең иҗатында тагын шундый мисаллар бармы? Син кайсылар җырга, мәсәлән, басым ясаган, менә бу җыр атырга тиеш. Бысын былай гына яздырыйм әле теге альбом тулсын өчен генә. Булганы бармы шундый кире чирак теге син өметләнгән җыр китми, син теге бераз гына теге җиңелрәк караган җыр китеп бара. Шундый берәр мисал китерә аласыңмы үзеңнең иҗатыңнан? Хәзер әйтәм. Кайсы җыр?
Көпісінше көп жырлар дұрысыңын әйткенде халықта барбір нендейдір мәхәббәт уяна көп жырларға қарата. Қайсысын әйтер ем екен, менә күтмәгән тагын шундый. Әллә киресенчә. Мин Бар нәрсәгә инде ул күңелдән бик яратып яздырган җырлар, менә нишләптер халык аны бик кабул итми. Мәсәлән, күптән түгел генә яздырган минем шундый Мәк дигән җырым бар. Кызыл Мәк, Салават Шәйховныкы. Миңа нишләптер аны яшьләр бик яратып, шулай кабул итерләр кебек тыелган иде. Әле менә мин көткәнчә иттереп, алай кабынып китмиләр әле ул җырга карата. Менә тагын аңламассың. ни өчен мин Аның аңдырыксы да шундый яшьләрчә кебек, менә ул күбрәк яшьләргә каратып язылган җыр кебек иде инде. Хәзер менә аңлап бетереп булмый дөрестән дә. Ну, миңа калса инде ул бөтенсезлеге тәҗрибә белән әкрен килә торгандыр. Башта булай сынап карыйсың, слайд. Ни өчен мин бу сорауны бирергә булдым, чөнки мин бер вакыт Рөстәм абый Закировтан сораган идем. Рөстәм абый, шундый бер матур җырым бар, әйтәм, шуны башкара алмассың микән концертта? Ул әйтә, Фәнил, мин ул җырны җырларга бөтенләй яратмыйм ди. Менә җырчы үзе башкарга яратмый, ә ул шул тиклем матур җыр. Булат Нигъмәтуллин белән шундый вакыйга булган иде. Бер җырын сорадым да, Булат әйтәм, җырлар зинһар өчен шушы җырны кертәле программага. Эй, мин аны яратмыйм, җырларга яратмыйм аны дип. Менә шулай да булай икән, шул вакыт шаккатып калдым теге. Җыр шундый шәп, миңа ошый, җырчы аны башкарга теләми. Шундый ситуацияләр бар. Ул бар инде ул, менә элегрәк башкарган җырлар, кайберсе бик озак башкарылган булса, туйдырып җибәрергә мөмкин. Ул тагын шуны сорыйлар инде дип уйлап куйырга. Мәсәлән, минем теге ялгыз хатын дигән җыр бар. Ул шундый теге, ни бит инде барыбер моңсу тема, аны бөтен җирдә җырлап та булмый. Ләкин барып менә шул җырны җырлагыз әле зинһар дип сорыйлар. Әйме әйтәм, әллә ничек килешми бит инде бу җырны менә хәзер шушы урында җырларга дип. Кайберакта Яки мәсәлән, була туйларда сорыйлар теге җырларга. Менә үтте инде җырлагыз әле зинһар. Аның да бит инде тематикасы бердә менә туйга, бәхетле мәхәббәткә туры килә торган. Ә мин мәҗбүр ул җырны җырларга. Менә андай очраклар була. Чөнки анда читен алай менә туйда мәсәлән, ике йөрәк кавышкан вакытта ул җырны җырлап торырга. Әллә ничек. Менә андай очраклар аны бар. Димәк, кешенең күңелендә ул җыр һәм инде ул җыр синең белән ассоциацияләнә. Алар шуны көтеп торалар инде, күрәсең, ничесен. Берничә булмый. Бер караганда без бит теге туйга шул хәтлек яраклашырга да тиеш түгел. Без бит инде концерт программасы буларак, номер буларак аны башкарырга тиеш. Ләкин менә барын нишләптер күңел турында инде читенсене бар. Бу туйга килешми бит инде бу җыр дигән. Моның бит инде берәр кешенең сүзен тыңлап утырса, бу бит инде бөтенләй монда килешә торган җыр түгел дип уйлыйсың. Кеше әйтергә мөмкин нәрсә җырлый инде бу монда чыгып дип. Ярар, димәк, сез яңа җыр иҗат иттек дисез, ул инде шушы изоляция вакытында чыкты ул җыр, име? Изоляция вакытында чыкты. Шушы изоляция биткәнче тагын берәр иҗат җимеше көтеләме әле? Бу арада нәрсә өстендә эшлисез? Параллель тагын бер минем җырым эшләнде. Һәм менә Гүзәлия белән тагын күптән түгел генә уртак җимешебез бар. Аны да әзерләп ятабыз әлеге вакытта. Шулай ук миндә үземнең репертуарда берничә җырлар бар, үзем сольно җырлый торган. Тоже менә бер җыр алдым. Әлегә аранжировка эшләнә. Процесста. Димәк, Рәзил, син дә үзеңне җырчы буларак саныйсың булып чыга инде, шулаймы? Шулайрак. Киләчәктә ничек соң син шушы җырга басым ясарга өмет ниятлисеңме, әллә инде барыбер син музыкант булып калачаксыңмы? Җырларны параллель рәвештә бара инде ул. Матур отышлы җыр килеп чыкканда, Рәзил аларны эшли. Чөнки менә без концертлар белән йөргән вакытта да әйтәләр, Рәзилне күбрәк җырлатыгыз әле дип. Җырлары җитәрлек дәрәҗәдә юк мәсәлән. Без инде барыбер киләчәктә үзебезнең гаилә программабызны тәкъдим итәсебез килә. Шуңа күрә гел Рәфинәсе генә җырлый икән моның, Рәзилнең дә тавышы бик матур бит. Нишләп Рәфинә җырлап мидер әле аны дип әйтмәсеннәр өчен. Без шулай материал куплыйбыз. Куркадыр әле теге миннән популяррак булып китмәссен дип име. Мин Рәфинәсе дип уйлыйм, бу конкурент буларак күрәдер инде Рәзилне, шуңа әз җырлатты бу моны дип. Рәфинә, мин сине калдырмыйм, әлбәттә, гел Баян белән дә ул якны алып барам. Баян төбинде, син бит бөтен кеше бит Баянда уйный белми. Шулай. Җырлавын бөтен кеше җырлый. Музыкант булуым, баянчы булуым минем төп максатым, төп юлым. Җырлау ул менә без җырлы гаилә булгач, хатын җырчы туры килгәч, җырларбыз инде. Башка чара юк. Рәфинә,
Рафина, син минем белән килешерсең, мин бик күп баянчыларны белән бит инде. Һәм менә мин кулымны күкрәмә куеп әйтә алам, баянчылар алар искиткеч матур җырлыйлар. Алар ничәтер оялалар гына җырларга. Иң мөһиме, алар бит әле үзләре уйнап, үзләре җырлыйлар. Аларга бит бүтән аккомпаниатор да кирәк түгел. Шуңа күрә Рәзилнең ул яктан да плюсы бар әле аның. Баян Рәзил булса, булды, бер нәрсә кирәк түгел. Магнитофон кебек. Сүндереп тә булмый кайвакыт. Сиңа бик русча әйткәндә инде Рафина повезло. Ирең музыкант, җырлый, үзенең студиясе бар. Бу бит инде миңа калса җырчы хатын-кыз өчен бәхет, андый юлдаш булу аның янәшәсендә. Шулай булсын дип сайладым инде менә. Шулай булсын дип сайлап алдым. Шөкер итеп кенә утыр инде теге Рәзил дип. Иҗат барыбер беренче урында. Сез икәү булгач безнең теге сөйләшү сезнең белән озаграк бара. Илгизгә дә кушылып алыйлар. Илгиз Шәйле табын дигән җырыннан, клип төшергән җырыннан, без телевизордан күргән җырыннан тыш яңадан нинди иҗат планнары белән яши икән шушы изоляция вакытында. Ул инде теге мин баш аягым белән укытуга чумдым дигәне. Иҗатка да вакыт табам икән. Илгизне кушыгыз әле безгә. Ул безнең беләнме? Мен менә фәлләбе тыңлап утырдым, бик матур сөйләделәр. Берәр баянчы хатын булмасмы икән дип менә уй санап утырам әле институтта. Юк микән ул шундай дип. Башарга да кешерә, баянында да уйный. Артык сорау бирмәс. Иҗрларын. Әле гастрольләргә йөрсә теге идәдә еш тормый. Ул ягы да бар. Утының ярырак инде үзем генә. Илгиз, ул сәхнәдә иҗат итә торган яшь, талантлы егетләр һәр вакытта да гүзәл, чибәр кызларда кызыксыну уятты инде ул гомер-гомергә. Синең шәхси тормышта ниндирәк вакыйгалар барасың? Шәхси тормышым минем әлеге вакытта җыр инде ул, җыр. Әйдә җыр турында сөйләйек. Менә җыр турында ансы сөйләшәбез инде, ансы иҗат ансы аңлашыла. Барыбер безнең тамашачыларны бит инде, артистларны, иҗат кешеләрне барыбер гомер-гомергә теге шәхси тормышы кызыксындыру тамашачыларны. Теге мин үзем Салатовда укыткач, безнең укытучы Татарстан халык артисты, легендар баянист инде Керам Исатиев безне укытты, әлдә укыта Аллага шөкер. Сау сәламәт булсын. Менә шул миңа өйрәтте. Илгиз, кайчан өйләнәсең, өйләнмәдеңме әле, өйләнергә җыенасыңмы дигән сорауларга җавап бер генә. Минем сиңа нинди начарлыгым тиде дип кенә җавап бирсен. Шуңа күрә нинди кайчан өйләнәсең, казлар суйгач. Мин кайчан өйләнәсең дип сорамыйм, чөнки кайчан өйләнәсең дигән сорау инде ул 25 яшьтән узган егетләр өчен уңайсызрак сорау. Мин үзем дә ул сораулар аша күп үткәнем бар. Шуңа күрә мин сорый дирим, бүгенге көндә берәр очрашып, дуслашып йөри торган берәр чибәр туташың бармы? Дуслашып йөри торган күп, кызлар күп. Аллага шөкер, сөйләп аралаша торган, дуслаша торган, булай очрашып йөри торган кыз бармы дигән сорауга аны бер сер булып калсын әле кызык өчен. Ярар. Шул инде ул өйләнмәгән җырчы егетләр серле булырга яраталар инде алар. Без ансын шулай аңлыйбыз, ярар. Уңайсыз сораулар белән артык сине газапламыйбыз. Иҗатка гына бер-ике сүз әйтеп кит. Яңа берәр инде җыр әзерләнәме, бәлки клип төшереп биткәндер, бәлки монтажласындыр шундый моментлар. Менә самоизоляция башланыр алдыннан берничә җырны студиядә яздырып өлгергән идем. Аны яздырып битәләр. Бер студиясе бар бит инде, сведениесе, мастеринг кайсы дигәндәй вакыт үтә. Менә шушы самоизоляция вакытында инде менә бу санаулы көннәр яки икенче атна булыр инде бер яңа җыр чыгара тиеш ала бирсә көтеп торабыз инде. Бәлки самоизоляция тагында озынайса инде, Ничек дип аталачак ул җыр? Авторлар кемнәр? Мәсәлән, шәхсән үзем бик. Мин һәр вакыт җырны теге сойларга тырышам. Минем үземнең булай киң тамаша ишеткән җырым шул Шәйле тавын берәү генә инде. Булай теге проектта уже яздырган 15 ләп җыр бар. Теге ләкин әле чыгармыйм әле дигән кебек. Җырларны теге үзенчәлекле темаларга сөйләргә тырышам инде. Бик ишетелмәгән бу җырның исеме Китәм димә, барып кайт. Нигә булай дип атала? Чөнки опять шулай кирейләнеп кайтабыз Керам Исатиевка. Шулай укытканда мин әйтәм Керамов булды, бик зур рәхмәт. Дәрес өчен кайтып китәм инде мин авылга дигәч кенә. Миңа шулай Керамов әйткән иде.
Илгиз китер фронтка һәм әйләнеп кайтмыйлар, китәм димә, барып кайт дип сөйләшик әле. Менә шул 4 ел буе укыганда теге тамчылап торды, шул теге истә калган шу җырны чыгарга булды. Теге шаярып кына чыгарган ик, бик төпләп уйлап карасаң, сүзләренә игътибар итсәк инде, бик тирән мәгънәле җырга әйләнеп китте бу. Китәм дип сөйләшми, барып кайтып дип сөйләшик әле дип. Шуны индисе килә тамашачыларга. Менә җырны чыгаргач, бәлки без дигән сезнең каналыгызда да күренер. Алла бирсә. Клипка килгәндә, менә бу самоизоляцияларны исән сау сәламәт килешенә йырып чыгалса, Шушы планда бар ала бит. җырга клип төшерәсең аннары. Менә ансы икеләлеп бага, тагын бер җырда чыгарга тора, менә уйланып торабыз. Ага, димәк, Илгизнең инде язылган тамашачыга тәкъдим итәсе бер 15 җыры бар. Менә бу китәм димик, барып кайт, китәм димә, барып кайт дигәне исеме бик теге кызык яңгырый. Теге инде сүзләрен ишетәсе килә башлады менә теге исемен әйтүгә үк. Илгиз, Абай, не Инстаграмда подписчик күп, менә тамашачылар шагыйрьләр каршысында видеосын җибәрәмен, Инстаграмга куерсың әле, Куям. поддержать әле яшь тамашачылар. куям, нишләп инде синеке егетләргә ярдәм кулы сузмаска мөмкин булган кадәр. Миягына түгел, рафинерга да җибәрсең. Без бер-беребезгә ярдәм кулы сузмасак, кем сузыр, шулай бит. Илгиз, менә бүген көндә мин үзем дә әзрәк теге җырлар яздырган кеше буларак беләм, телевидениегә бирү, җырны халыкка җиткерү бүген көндә бик авыр. Чөнки иҗат итүчеләр күп, бөтен кешегә дә эфир вакыты җитеп бетми. Синең ничек бара? Син берәр продюсерлар белән элемтә тотасыңмы? Берәр кеше канат астында иҗат итәсеңме? Әллә инде барысы да шул үзеңнең тупланган финанс акчаларына башкарыламы? Ага. Продюсерга килгәндә продюсерларым юк. Бары тик үземнең көч белән, Аллаһ Тәгалә ярдәм белән, дуслар күп, төрле сферада инде, радио, телевидениедә, шуларның ярдәме белән әкрен генә, Аллаһка шөкер, теге үземнең эфир вакыты үземә җитә. Шуннан аермасын инде Ходай. Менә дусларым күп дисең, менә киңәшләреңә килгәндә, менә ул син әйтәсеңме, җыр дисең, җырны кемгә иң беренче тыңлатасың? Әтинләргә җибәрәсеңме? Әллә берәр теге остазларыңамы, укыткан шул ук мәсәлән Салават абыйгамы, Кирам абыйга тыңлатасыңмы? Барыбер аларның бит инде профессиональ карашлары Әлбәттә. Үзгәрәк. Җырны баштан сүзен яздырам иде мин, яки каяндыр ниндидер бер хәл күз алдына кирип кала да, шуны уйлап биреп, шуны әкрен генә үзендә теге сүзгә языбрак, аннары инде авторларга мөрәҗәгать итеп аңлатып бирәм, менә шуларак булса ничек, булайрак булса ничек кирәк дип, шуннан сүз язып, шушы сүзгә ничек булса туры китереп композиторларга биреп, аннан соң инде аның теге демка диләр бит инде, рыба, костяк, теге примерный вариант инде, аны инде җырчы кешеләр, иҗат кешеләр аңлар. Шуны эшләткәннән соң, аранжировка эшләткәннән соң, туганнарыма да тыңлатам, әти-әниемә дә, абыйыма да, остазларыма да, чөнки төрле фикерләре, теге берничә җыр уже эшләтеп өлгергәч, җырның отышлы икәнлеген үзенә күрә ничектер чамалап була, нинди тамашачы тыңлар икән, бәлки менә шушы тамашачы тыңлар дип, бәлки өлкән як тамашачы яшьләр тыңлар дип, теге үзенә күрә ниндидер теге схемасы, ноу-хау дигән кебек нәрсә бар инде. Бөтен кешеләр тыңлатып чыгам. Объектив фикерләрне ишетеп чыгам инде, кемгә ничек ошамаган шаган җирләрдә тәнкыйтьне кабул итәбез, Аллаһка шөкер, теге дәрәҗәле кеше, аңлый торган кеше, шул сферада кайнаган кеше, теге аңлатып бирә торган тәнкыйтьне тыңларга әзер, сорап алам тәнкыйтьне. Димәк, объектив фикер итүчеләр бар. Мәсәлән, бит инде, әгәр син миңа килсәң, мәсәлән, Фәнил әйтә, менә шундый җыр бар, тыңлап кара дисәң, мин тыңлыйм да бит инде, Илгиз әйбәт булган бу дип әйтәм бит инде, теге сине үпкәләтмәс өчен, шулай бит инде. Теге һәрхәллә ул мәсәлән миңа ошап бетмәсә дә, бездә бит инде татарларда шундый бар, кешене үпкәләтмәскә, Илгиз әйбәт булган, күңеле төшмәсен өчен әйтәсең. Бармы шундый кешеләр, кемнәр объектив әйтә, Илгиз, булмый бу, бармый бу, килешми бу сиңа бу җыр, әйдә, бысын калдыр әле, икенчесен ал әле дип. Андый кешеләр бармы? Андый нәрсәләр бар, мин ниндидер булса кешенең теге фикерен белер алдыннан, ниндидер киңәш сорар алдан әйтеп куйам. Теге мактау сүзләре әйбәт, яхшы, әйбәт булган, бунлык булган, андый бер әйтеп кирәкме, миңа сразу турыга әйтмәйтен. Теге начар ягын сразу әйт. Менә ул теге мактау сүзләре. Аңлашылай. Аңлашылды. Әйтүчеләр бар. Булса. Аңлашылды, бик рәхмәт. Андый кешеләргә кирәк, дөрестән дә теге әйтергә, без бит инде барыбер теге гади тамашачы буларак тыңлыйбыз. Дуслар, шундый
Безнең җиңел бара сезнең белән аралашу. Сез шәп кешеләр булгач, шуңадыр инде. Ол барыш сәйбәтәрләр. Хәзер инде кернәп кенә түгәрәкләнербез, чөнки Камаловларның кичке аш вакыты җиткәндер. Авызашыр вакытларда җитә ураза тутучыларыбыз арагызда. Шуңа күрә мин инде бөтен соңгы араларда Instagramда иң еш яңгыраган, социаль челтәрдә иң еш яңгыраган сорауны сезгә бирәсем килә. Шушы изоляция тәмамланганнан соң иң беренче нәрсә эшләргә җыенасыз? Кая йөгерәчәксез иң беренче нәрсә планлаштырып куйдыгыз? Менә мин үземнекен әйтеп китәм, мин инде көтәм, без теге артистлар белән җыелып һәр даим футбол уйнагач, кайчан футбол мәйданчыклары ачылып, без шунда шушы артистлар белән, дуслар белән җыелып футбол уйнарбыз дип, менә шуны мин үзем бик каты көтәм инде. Сез нәрсәне көтәсез? Без шул Башкортстан якларын урап киләсе килеп тора инде, кайчаннан бирле кайткан юк хәзер. Рәзилнең туган якларын тәтештегә барып кайтырбыз дип торабыз. Алла бирсә. Изоляция вакытында сез бер кайда чыгып йөрмәдегез дип әйтәсез килә. Юк, чыгып йөрмәдек. Чөнки гел менә шундый прямой эфирлар, концертларда туры эфирда куйдык без, шундый атна сайын хәзер безнең гел булып барды, видеороликлар төшереп. Теге чыгып бүген бер кая барып кайтырбыз дигәндә генә шалтыраталар бер радиостанциyaдан китми торыгыз әле без сезнең белән бүген сәгать 11-дә туры эфирга чыгабыз. Аңладым. Димәк, сезнең планнар Сезнең планнар димәк, Башкортстан якларына кунакка барып кайту. Әйе, бер табигать белән аралашып, авыл белән, туганнар, якыннар белән. Аңладык, рәхмәт. Илгиз, синең ни планнар? Минем шул бер генә күзгән белән булса гына Казанга карыйсы килә инде. Казанны ике ай күргән юк, дусларны күргән юк, коллегаларны күргән юк, сагынып беттем инде. Шул. Димәк, изоляция килә инде. Изоляция бетүгә, димәк, син иң беренче итеп инде Казанга киләчәксең, дусларың белән һәм үзеңнең шәкертләрең белән күрешергә. Сорыйм әле, яңадан син укытучы буларак, менә студентларны хәзер зачет вакытлары җитә бит, зачет экзамен вакытлары, ул ничегрәк тора сезнең югары уку йортында? Зачет яклары шулай ук дистанцион рәвештә үтә, сораулар бирәбез, җаваплар кире алабыз инде шундай ук. Видео отчетларда төшереп җибәрәләр. Ничкәлеге бар инде, ярап ачтырып тырышабыз инде. Әле ул зачет экзаменнар гына түгел, имтиханнар гына түгел. Дөрестер инде ул дипломнарында шулай дистанцион тапшыралар дип ишеттем. Шундый сүзләр йөрийме бит? Илгиз, сорыйм инде менә, син бу онлайн укытуга ияләнеп китеп, бүтәннәр аша ияләнеп китеп, бәлки киләчәктә онлайн укулар гына булмас микән? Ансын фәнләве миңа сорау бирмәйди, булмас. Менә синең үзеңә ничек соң? Синең үзеңә ничек? Онлайн алып бару рәхәтме? Әллә инде барыбер теге тере килеш караш? Тере килеш күзгә күз карашып, ул теге актер осталыгы, бу бит теория кына укытып булмый, аны күрсәтергә кирәк, наглядно күрешеп, сөйләшеп, фикер алышырга кирәк. Ул теге математика укытуда, рус телендә, анда башка төрле дәресләр укыту түгел, монда физкультура шикелле карашып, сорашырга кирәк. Миңа калса син бөтен илнең укытучыларының фикерен әйттең, алар да минемчә шундый фикердә, күзгә күз карашып укуга нәрсә җитәсең? Аның турында теге приколларда күп йөрде бит инде, ата-аналар да туй битләр балалар. Тушларга ул теге набаливший инде, шул. Моның турында сөйләшә калсак, анда вакыт җитми. Бик зур рәхмәт җавапларыңа. Менә күрәбез инде Рәзилнең кулында баян. Әгәр дә безнең эфир дәвамында эфирда баян булган икән, ул бер генә тапкыр булса да уйнап җибәрергә тиеш. Шуңа күрә әйдәгез бүгенге безнең матур сөйләшүебезне Камаловлар гаиләсеннән берәр куплет кына җыр белән йомгаклап куйыйк әле, чөнки тамашачыларыбыз аны көтеп утыра. Yazılmağını hatırım yüreğimde yattım. Çaraşasın önleşçe. Senin bilendinde savaşı. Yazılmağını sen gelip olan bir müziğim. Ümit saklama. Yazılmağını hatırım beynine gelenler. Yüreğimden bir parçalar. Yazılmağını süzer. Thank you.
Бик зур рәхмәт. Сезгә алкышлыйбыз, ләкин шул вакытта шуны да әйтәсем килә, объектив фикер, Zoom-нан концерт тыңлау эш түгел икән. Тавышы да җүнләп ишетелми. Шуңа күрә бу уңайсызлыклар, бу афәтләр дип әйтегән тизрәк тамамланып, концерт заллары, бәйрәм чаралары ачылып, күзгә тамашачыларыбыз белән тормыш рәвешенә кайтасы килә, чынлап та. Тамашачыларыбыз белән күзгә-күз аралашып, заллар тутырып, концертлар бирергә сезгә Ходай насыйп итсен. Җылы аралашу өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Исән имин булыйк, үзегезне саклагыз. Тере килеш очрашуларга кадәр. Күзгә-күз очрашуларга кадәр. Барыгызга да уңышлар, рәхмәт. Сау булыгыз. Рәхмәт, исән сау булыгыз. Күрешкәнгә кадәр. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, исән сау булыгыз. Күрешкәнгә кадәр. Очрашулар насыйп булсын, Алла берсе.